Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, Allah Subhanahu ve Teala'ga aytgan har bir sanalarыбыз, maqtavlarыбыз, hamdlarыбыз erişip tursin. Allah Teala kabul kılsın, hamdlarыбыз şu sözlerden aytüden armasın. Aytgan salavat şerifelerimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin ruh şeriflerine erişirge nasip eylesin. Muhterem kardeşler, Allah Teala günahlarımızı keçirip gıybetlerimizni kabul kılsın. Kamil ibal bilen, kalbi selim bilen şu ömür yolların dinimizge faydalı bendeler bulup üterge, yaşarge, bäxetli takdir yazmışlarını geçirerge Allah Teala nasip eylesin. Hem Allah huzuruna kelgen vakitte da iman bilen kilip, anın vagada itken cennetlerine kirerge, perdesiz yüzlerin körüge Allah Teala nasip eylesin. Muhterem kardeşler, şimdi bugün kiselep kitesi sözümüz bulur. Allah buyursa, kayber dağalar turunda, dağalar, zikirler, turmuşni jingileyte turgan hem көңелгә ял бирә торган, шулай ук күп кенә бер шу мәшәкатьләребезне шиша торган шундый бер мәсьәләләр турында. Ни өчен дигәндә, мөхтәрәм кардәшләр, бүген бик күп кешеләр депрессиядә. Бик күп кеше депрессиядә, хәтта мөселман кешеләре дә. Бу мөселман кешеләре намаз укысалар да барбер психологларга барып мөрәҗәгать итәләр. Психологлар белән эшлиләр, аралашалар. Алай гына түгел, мәчеттә алар үзләрен бер төрле тотсалар да, барбер алар күңелләренә ниндидер җылы, тынычлык, рәхәтлек таба алмыйлар һәм өйдә булганда, кеше арасында булганда җаннарына ниндидер авырлык килә. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр, әйтәм бит, намаз укыган кеше белән дә булырга мөмкин мондый хәлләр. Әле бүген иртә белән генә бер кеше шалтыратты. Өзем намаздадый, хатырым намаздадый. 20 яшьлек малайыбыз, ул инде намаз укымаса да, ул малай инде депрессиядә ди. Нишләтергә белмибез ди. Бер нәрсә кирәк түгел. Күңеле төшенке, тик торганда елап җибәрә. Минем башымда да, күңелемдә дә бушлык ди, миңа ди психиатр кирәк дип әйтә ди, психолог түгел, ә психиатр. Психолог инде ул теге сөйләшеп нитеп шулай бит давалый, психиатр бу инде тирәнрәк, алар инде медикаментозны каядыр яткызып хәтта давалыйлар. Инде бу кеше егет үзе дә шулай дип менә кирәк, миңа кирәк дип әйтә ди. Үзендә ниндидер тайпылышлар сизә ди. Әлбәттә инде моңа яшьлеге дә аның сәбәп, кызлар белән дә мөнәсәбәт сәбәп, яшерен батырын түгел шулай бит. Ләкин нәрсә генә булса да, шундый халәт ул мөхтәрәм кардәшләр, бу мисал итеп кенә китерәм, күп кешедә булырга мөмкин. Сәбәбе менә шушы Аллаһы Тәгалә белән безгә аралашу җитеп бетми. Намаз гына дип әйтү бәлки дөрес тә түгелдер, әмма намаз укып кына, мөхтәрәм кардәшләр, без канәгатьләнә алмыйбыз Аллаһ Тәгалә белән мөнәсәбәтләребездә. Безгә кирәк дугалар, безгә кирәк зикрләр, шушы намаз араларында, төнлә, көндез, эш вакытларында Аллаһ Тәгалә белән элемтәне үзмәскә кирәк. Шулай бер гарәп, бәдәви, бедуин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям янына килә дә әйтә: "Мин ди Коръәннән бер нәрсә белмим ди. Мине ди тормышымда кирәк булган берәр әйбергә өйрәтәле ди. Зикергә яки дугага. Коръәннән бер нәрсә белмим дигән сүзе бу гарәп бәдәвинең ул мөхтәрәм кардәшләр натан дигән сүз түгел. Факих радиллаһу анһу әйтә: "Бу бәдәви ди намазда кирәк булган сүрәләрдән башка дугалар белми ди, сүрәләр белми ди." Әйтик менә безнең бит бар стандарт сүрәләр. Фатиха, Инна ахтайнакал ихлас, Кафирун да инде шулай бит. Без аларны чиратлаштыра укыйбыз инде бер 15-20 ел хәзер. Яңасын ятлап бетереп булмый әле. Шулай. Менә шушы бәдәви хәлендә инде бездә. Шундый бәдәвиләр кебек. Ул да шулай килеп сорый, ул уларны белә. Мин ди Коръәннән калганын белмим ди. Күп сүрәләрне белмим ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: Булай дип әйтте: "Субханаллаһи вальхамдулиллаһ ва ла илаһа илляллаһ валлаһу акбар ва ла хаула ва ла куввата илля биллаһил алиyyil азим" ди. Шушы сүзләрне әйтте. Бу бәдәви бармаклары белән шулай әйтә, үзе саный булай дип. Нәрсәдер саный. Шуннан соң китеп бара. Берникадәр вакыттан соң бу бәдәви тагын килә дә әйтә: "И Расулаллаһ ди, монсы минем Раббым өчен булды ди. Үзем өчен миңа нәрсә әйтерсең ди."
Ягъни бу әйткән зикрләр, булар Аллаһ Тәгаләне мактаулар. Ә менә минем үзем өчен ди. Нәрсә әйтерсең ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям аны дугага өйрәтә. Шулай дип дуга кылды. Я Раббым, минем гөнаһларымны кичер. Туры юлдан мине алып бар. Миңа рәхим шәфкатьле бул. Мине ризыкландыр. Мине сәламәт кыл ди. Менә шушы дуганы өйрәтә. Һәм бу гарәп тагын бармакларыннан саный да, ярар, булды дип китеп бара. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, әгәр бу гарәп дәрестән дә шушы сүзләрне кулланса ди, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, ул аңа җитәчәк ди. Бу аңа бәрәкәт булачак гомер буена ди. Мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы сахабалар радиллаһу анһум. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямның бер зикреннән, бер дугасыннан файда алып өйрәнгәннәр. Менә әйтегез әле. Әле генә әйткән субханаллаһи ва алхамдулиллаһ ва ла илаһа илляллаһ валлаһу акбар ва ла хаула ва ла куввата илля биллаһил алиyyil азим дигән зикрне кем белми? Анда. Без аны күбедәнебез беләбез. Без аны күбебез беләбез шулай дип. Ләкин без аны кулланабызмы? Әйтәбезме? Үзебезнең тормышыбызда трек итеп без аны алабызмы шушы дугаларны, шушы зикрләрне? Менә хикмәт нәрсәдә? Шушы бәдәви Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям янына килеп, бер зикр алып, миңа шушы җитә дип китеп бара. Булды ди. Атна сайын без мәчеттән гыйлем алып китәбез. Атна сайын. Алар Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямне бер күреп, бер сахабалар шулай дип гомерендә бер күреп, гомерлегенә гыйлем алып, шуның белән җәннәткә кергәннәр. Атна сайын мәчеткә йөрибез. Атна сайын ниндидер гыйлем алабыз, китап укыйбыз. Мондай калын китаплар белән утырабыз, әйме? Бүген радиога әйтә, китап алмадым да, миңа җитә шушы дип зикр кылып утыра, тәсбих белән утыра. Әлхәмдүлиллаһ, гыйлем арта башлады. Шулай бит. Гыйлем арта башлады. Мөхтәрәм кардәшләр, инде шушы гыйлемнәр нишләп безгә җитми? Бу бит бөек сүзләр, бу бит фәрештәләрнең тәсбихы. Бу Аллаһ Тәгаләне мактауның иң зур сүзләре бу. Субханаллаһ, алхамдулиллаһ, Аллаһу акбар. Шушы сүзләр белән мөхтәрәм кардәшләр, дөньяны әйләндерергә була. Тормышны әйләндерергә була. Менә шуңа күрә дә шушы зикрләргә, дугаларга игътибар кылырга кирәк. Аларны кулланырга кирәк тормышта. Инде мөхтәрәм кардәшләр, Усман ибн ал-Гас, ибн Абул Гас радиллаһу анһу шулай дип әйтә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям минем яныма килә ди, һәм мин бик каты авырган чак була ди. Лихорадка, температура, авырып ятам ди. Ул вакытта пенициллин юк, парацетамол юк. Мөхтәрәм кардәшләр, үзенә күрә менә ул вакытта кешенең иманы да шуңа ныграк булгандыр. Чөнки дарулар юк хәзерге кебек, шулай бит. Без барыбер хәзер күңелдә ниндидер кичкенә генә бер ширик йөртәбез. Яшерен батырын түгел, ширик йөртәбез. Нинди ширик? Парацетамол булышты дибез. Барыбер шулай бит. Мәсәлән, әле бер көнне кичә генә шулай бер кеше белән сөйләшеп утырабыз. Ул әйтә, бик авыр идем элек ди. Хәзер ди теге чир ризыклар ашый башладым ди. Пешмәгән ризыклар, сыраедение. Шуңа ашашай берләр инде ул. Хәзер ди уже чил авырганым юк ди. Ул кеше әйтә. Мин әйтәм, сезнең менә бу авырмавыгызның сәбәбе ул бәлки сыраедиедан түгелдер мәйтәм, бәлки эз ашаудандыр. Шулай ук менә монда бер абыйда йөритри, бүген килмәде әле ул. Гербалайф ашый башлагач ди, ябыктым ди, сәламәтләндем ди, чистардым ди. Әйтәм, монда Гербалайфның катнашы юк, монда син эз ашый башлагансың. Сиңа Аллаһ Тәгалә әйтә, эз аша дип. Син тыңламыйсың шулай бит. Гербалайф әйтте сиңа эз аша дип. Син әзрәк ашый башладың, диетага утырдың. Аларның үләннәрен эчә башладың. Әгәр дә мин хәзер сезгә подорожниктан берәр инде коктейль ясап килсәм, шуны гына эчегез дисәм, туры ябыгасыз. Аңа Гербалайф кирәкми? Шулай бер ябыгасыз. Ул подорожник белән симереп булмый. Алар да шулай. Инде үләннәрдән җыялар да шулай, ясыйлар да, менә шушыны гына ичти,
Башка ризык ашамады, бу сиңа булыша ди. Бу булышмый, синең ашамавың булыша. Синең диетаң булыша. Бит Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям да Аллаһ Тәгалә да безгә әйтә, әзрәк ашагыз ди, шулай бит. Әзрәк ашагыз ди. Бетте, проблем юк. Кеше терелә, шуның белән дәвалана. Менә бу безнең күңелебездә барбер шундый ширик йөри. Кемнедер, ниндидер профессорның сүзен тыңлап, ниндидер каяндыр диетологларның сүзен тыңлап, без үзебезгә шифа алабыз, парацетамолдан, аналгиндан, ләкин сөннәт һәм Аллаһ Тәгалә димибез. Элек сахабалар нәрсә дигәннәр? Авырып китсә, Алла бирде авыруны ди. Салкын тиде димәгәннәр? Аллаһ Тәгалә бирде авыруны ди. Терелсәләр, Аллаһ Тәгалә шифасын бирде ди. Шуңа күрә аларның иманнары саф. Аларның бөтен чыганак Аллаһ Тәгаләгә барып тоташа. Менә шушы Усман ибн Абул Гас радиллаһу анһу авырып ятканда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям янына килә ди. Мин ди шушы каты температурадан, авырудан үлем хәлендә ятам ди. Үлем хәлендә ятам ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям килде дә әйтте ди. Имсаху би яминика 7 маррат ва кул а'уду би гиззатиллаһи ва кувватиһи мин шарри ма аҗиду ва ухадиру. Берәр җирең авыртса ди, авырткан җиренгә 7 тапкыр сыпыр ди, уң кулың белән ди, һәм шушы доганы укы ди. А'уду би гиззатиллаһи ва кувватиһи мин шарри ма аҗиду ва ухадиру. Бетте. Һәм Усман радиллаһу анһу нәрсә ди? Мин моны эшләгәннән соң Аллаһ Тәгалә шушы авыруымны алды ди. Авырум китте дими, Аллаһ Тәгалә шушы авыруны алды ди. Күрәсез, аның сүзендә дә иман чагылышы. Без бит мәсәлән сорыйлар телефоннан, авырыйсыңмы? Әйе, авырыйм. Я булса терелдеңме? Әйе, терелдем. Шулай дибез без. Без бит әйтмибез, әйе, Аллаһ Тәгалә терелтте дип. Аллаһ Тәгалә шифаларын бирде дип әйтмибез, әйе, терелдем диләр. Әйе, аякка бастым ди. Температура төште ди. Аллаһ Тәгалә төшерде димибез бит температураны. Әйе, температура төште дибез. Алар менә бу шушы сүздә дә аларның иманнары бар. Әйе, авыру Аллаһ Тәгалә авыруны алды ди. Ни сәбәпле? Менә шушы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям өйрәткән дуга сәбәпле. Бу авыр әйберме? Юк. Мин бу дуганы үземдә дә кулланганым бар. Берәр җир авырткан вакытта укып дуга кылып алам да 5000 сәдака. Шулай бит. Булай барасың консультация 500 тәңкә, УЗИ фәлән тәңкә, дарулар фәлән тәңкә. Шулай бит инде. Дуга кыласың сыпырып, всё 5000 сәдака. Әлхәмдүлиллаһ. Шуңа да баш эшләми безнең. Безнең шуңа да баш эшләми, мөхтәрәм кардәшләр. Инде башкасын әйтмим инде, акчаң экономия кыла бит. Акчаң янга кыла бит. Башкасын әйтмим дә инде. Шулай бит. Шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, менә бу Аллаһ Тәгалә безне нинди генә халәте булса да үзе белән шушы бәйлелектә тотарга куша, элемтәләр тотарга куша. Хатар радиллаһу анһу булай дип әйтә. Шундый бер әйтик, бер хикмәткә өйрәтә. Дугаларның кабул була торган усулына өйрәтә. Без бит телибез дугаларыбызның кабул булуын. Ләкин дуга кылган вакытта Аллаһ Тәгалә ишетә. Әмма ниндидер бер усул белән дуга кылсак, нәрсәдер эшләсәк шуның өчен, ул дугалар тизрәк кабул була. Без беләбез инде, мәсәлән, фарыз намазларыннан соң, я булмаса азан белән камәт арасында, я булмаса шул ук мәчеттә садака биргәч, шундый вакытларда дуга кабул була. Менә кешенең була бик каты сораган, теләгән бер әйбере. Махсус рәвештә намаз укып дуга кылырга була икән. Ничек итеп? Ул әйтә. Кеше ди 12 рикагать намаз укысын ди. 12 рикагать. Араларында 2 рикагаттан соң инде тәхият укысын ди. Ахырдан гына 12 рикагатны тоташтан укый. Монда теге сәлам бирмичә. Ахырдан гына шушы 12-нче рикагатны укыгач сәҗдәгә китсен ди. Сәҗдәгә китсен. Һәм сәҗдә вакытында укысын 7 тапкыр Фатиха сүрәсен, 7 тапкыр Аятел Кирси,
10 тапкыр ла иляха илляллах вахдаху ла шарика лах, лахул мульку ва лахул хамду ва хуа аля кулли шайин кадир. Менә шушы сүзне укысын ди 10 тапкыр ди. Һәм шушыларны укыгачтан дуга кылсын ди. Кирәк әйберен сорап ди сәҗдәдә. Аннан соң сәҗдәдән күтәрелеп сәлам биреп намазын тәмамласын ди. Менә шулай иткән очракта бу әлеге дә баягы Танбихул Гафилин дигән китапта языла бу. Аның дугалары кабул булыр ди. Мөхтәрәм кардәшләр, бик авыр әйбер түгел шулай бит. Әмма кай вакытта бик каты безнең сораган әйберебез була. Аллаһ Тәгалә җавап бирми дип күп кеше зарлана шулай бит. Менә шушындый бер усул белән, мөхтәрәм кардәшләр, намаз кылып дугаларыбызны инде Аллаһ Тәгалә кабул итә икән. Инде, мөхтәрәм кардәшләр, күп кешеләрнең бурычлары бар. Муаз ибн Җабал радиллаһу анху бер заман бурычлы була бер яһуд кешесенә. Иудей яһуд кешесенә. Һәм намазга килми. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм ник намазда булмадың дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Муаз ибн Җабал әйтә, мин ди намазга барган вакытта шул яһудны күрүдән курыктым ди. Күрсәм ул акчасын тырый башлый ди. Менә безнең мәчеттә бар шундый кешеләр, менә акча алып торалар да, аннан соң килмиләр бүтән. Ул теге акчаны кире сырый дип куркалар алар. Шуңа күрә андый кеше белән күрешмәскә тырышалар. Шулай бит. Шуңа күрә бер кешене күрәсең килмәсә, акча бирәсеңме? Всё. Бүтән синең белән күрешми ул. Шалтыратса да, шалтыратсаң трубканы алмый, үзе дә шалтыратмый, кунакка да килми, җирми дә. Менә шундый бер хәйләсе бар аның. Бер кешене күрәсең килмәсә, кытыласың килсә бер кешедән бирәсең инде бештәге. Сатып аласың дип әйтегән иреклегеңне. Шулай дип әйтсәң дә була. Менә шулай итеп Муаз ибн Җабал радиллаһу анху шушы яһуд белән күрешүдән курка, яла дип әйтегәндә, мин дә аңа кайтара алмыйм ди. Димәк, бурычны кайтарыр өчен Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм булай дип әйтә. Син ди укыды, бу инде безнең бар Әл-Гимран сүрәсе 26-27 аятлар, Аллаһумма маликал мульки дип башлана һәм бигайри хисаб дигәнгә кадәр шушы 2 аятны укыды. Аннан соң булай дип дуга кылды. Намаздан соң укыла бу аятлар һәм бу дуга намаздан соң кылына. Я рахмanud дунья вал ахира ва рахимухума ва ту'ти минхума ман таша ва тамнагу минхума ман таша. Фархамна рахматан тугнини биха ган рахмати мин сивак. Менә шушы дуганы кылсаң ди, Аллаһ Тәгалә сине бурычтан кытылдыра ди. Мөхтәрәм кардәшләр, бар кешеләр бик күп эшләп, тырышып бурычларыннан кытыла алмыйлар. Менә Аллаһ Тәгалә җиңеллек бирә. Ә бит менә бу борчу, мәшәкать, авыру, бурыч, алар бөтенесе безгә депрессия булып ята. Аннан соң дару эчә башлыйбыз. Булар бөтенесе безгә депрессия булып ята. Алар йөрәкне какшата торган, сәламәтлекне бетерә торган, кеше алдында безне уялдыра торган әйберләр. Качакта уялып йөрибез аннан соң, кеше белән күрешүдән. Менә шушы, мөхтәрәм кардәшләр, күңел җиңеллеген һәм тормыш җиңеллеген бирә торган шундый аятлар, зикрләр, хадисләр, дугалар бик күп. Менә шуларны кулланырга кирәк. Тормышның төрле очракларында. Бер вакытта да, мөхтәрәм кардәшләр, буларга җиңел карарга кирәкми. Һәрбер очракта да Аллаһ Тәгалә һәрбер борчу мәшәкатькә дә дине аркылы, Коръәне аркылы, дугалар аркылы җиңеллеген биргән. Инде Аллаһ бер сарыс телне булырбыз. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о аятах, зикрах, о дуга, которые позволяют нам сохранять связь с Аллахом Субханаху ва Тааля и помогают нам решать наши насущные проблемы, бытовые. Потому что человек – слабое существо. Человек создан слабым. Хуликаль инсану аджуза. Он был создан слабым. И, соответственно, естественно, он нуждается в покровителе. Нуждается в том, кто бы помог ему. Даже атеисты, в конце концов, начинают кому-то молиться. Созданным богам своим, рукотворным, так скажем. В конце концов, все равно они начинают молиться. Это невозможно. Не проводить какой-то ритуал,
не находить в себе, так скажем, какого-то более сильного существа, чтобы обращаться к нему за пользой. У нас есть, альхамдулилля, такое существо, это Аллах Тааля. Это истинный Аллах Тааля, который действительно все создал и который может решить любую проблему. Но порой мы забываем к нему обращаться. Из-за этого у нас начинаются терзания и беспокойство в душе. Копятся проблемы. Проблемы в семье, с женой, с детьми, проблемы со здоровьем, с достатком имущественным. Еще у нас возникают проблемы с психикой из-за шайтана. Потому что мы не защищены от шайтана вот этими молитвами и дуа. Мы подвержены их влиянию. Однажды один человек спал. Мусульманин спал, а другой был рядом, недалеко. И он воочию увидел двух джиннов, двух шайтанов. Как они разговаривали. Он их увидел. Раньше часто могли видеть джиннов и шайтанов. Сейчас мы их видим все реже и реже, но есть люди, которые видят. Есть люди. Ко мне приходит, вот тоже один парень пришел, он говорит, я, говорит, боюсь это, говорит, людям сказать, я, говорит, потому что меня, говорит, психи запишут. Но у меня, говорит, в комнате бегают вот такие, говорит, человечки. Бегают. Они, говорит, тут около ноги, говорит, около дивана, туда-сюда бегают такие человечки, говорит, маленькие. Заходят, выходят, спокойно ходят. Я, говорит, он рассказал это матери, потому что думал, что сошел с ума, а уж мама как бы ко мне привела, что делать как бы? Если врачу расскажешь, да? Психиатрия однозначно, шизофрения. Звонит же человек врачу и говорит, доктор, помогите, говорит, моя жена больна. А что случилось, говорит? Дома полно чертей, она их не видит, говорит. Врачу позвонишь, то есть, и тебя уже могут куда-то, Аллах сахласын, увезти. Поэтому в этих случаях люди иногда даже скрывают такие вещи. Потому что, боятся просто рассказывать. А это есть. И вот этот один из мусульман увидел двух шайтанов, как они разговаривали. И один другому сказал, иди, говорит, вон тому спящему, говорит, и навреди ему. Тот пошел и обратно пришел. Говорит, что, говорит, получилось? Нет, говорит, он что-то прочитал, говорит, перед сном. А я-то, говорит, прочитал перед сном, я, говорит, не могу ему навредить. Второй, говорит, не может быть, говорит, пошел сам. Обратно пришел, да, говорит, ты правду сказал. Потом тот мусульманин побежал быстренько, разбудил друга и рассказал ему эту историю. Вот что с нами происходит во время сна, дорогие друзья. Там с нами делают все, что хотят. Поэтому мы подвержены постоянно вот таким вот влиянием, такому злу, так скажем. И без аятов, без хадисов нас никто не защитит. Никто абсолютно. Медицина, психология, психиатрия, никто на это не способен. Лекарства, никто на это не способен. Это область темная, неизвестная, область души. И это только подвластно объяснениям религии Корану, Сунне. Аббан ибн Усман, рады Аллаху анху, сказал, пророк, говорит, сказал, того, кто встретит рассвет и скажет 3 раза «Бисмилляхи аллади ла ядурру магасмихи шей'ун фил арды ва ля фис сама ва хуа сами'ул алим», того до вечера не коснется беда. А кто скажет об этом вечером, того до утра не коснется беда. 3 раза. Несложно. Бисмилляхи аллади ла ядурру магасмихи шей'ун фил арды ва ля фис сама ва хуа сами'ул алим. Да мы все знаем это. И вот Аббан заболел. Он парализовался. То есть паралич у него наступил. И люди пришли и сказали, о, Аббан, ты же, говорит, сам рассказывал нам хадис. Неужели этот хадис или этот дуа тебя не защитило? Понимаете, уже говорят ему, предъявляют. А Аббан, рады Аллаху анху, говорит, я, говорит, не соврал. Я, говорит, не соврал. Это, говорит, помогает. Но чтобы послать мне болезнь, Аллах Тааля сделал так, что я забыл эти слова. В один день, какой-то промежуток времени, я, говорит, забыл этот зикр, эти слова. Сказать забыл, или в общем забыл,
и меня, говорит, настигла вот эта вот, так скажем, болезнь. Вы понимаете? Эти дуа, они работают. Вот есть тут же все мужики, да? Мужчины все понимают. Сравним эти дуа с бронебойным снарядом. Да? Немножко коснемся этой темы. Бронебойный снаряд, смотря куда попадает, он иногда пробивает броню, иногда не пробивает. Вот эти дуа, эти зикры, они всегда пробивают. Если не пробивают, ошибка в том, кто стреляет. Либо он вообще снаряд не положил, либо положил не тот снаряд. Ошибка в этом снаряде, нет ошибки. Он всегда пробивает, понимаете? Поэтому Аллах Тааля, чтобы послать болезнь, Он не посылает болезнь против этого дуа, против этого зикра, а Он делает так, что человек забывает этот зикр. И потом болезнь приходит. Понимаете? Значит, этот зикр, он работает всегда. Нет такого, чтобы он давал осечку. И кто из нас каждое утро говорит «Бисмилляхи аллази ля ядурру ма гасми шай'ун фил арди ва ля фис сама хуа ас-сами'ул алим». Если утром жену не чмокнул в щечку, пока не сказал, вот это беда. А то, что это не сказал, это не беда, да? Вот это беда. Потом жена тебе пишет: ты даже не поцеловал меня, ты целый день ждешь вечера, чтобы поссориться уже из-за одного поцелуя. Вот не надо забывать вот это сказать. Это самые главные вещи. Много других, естественно, зикров, аятов. Но вот это очень легкие на язык, и очень просто их сказать. Если человек это помнит, значит он помнит об Аллахе Субханаху ва Тааля. Дорогие друзья, сейчас вот мы недавно открыли тут ящики у нас в мечети. Что-то денег оказалось поменьше, чем в остальные месяцы. Но мне не хотелось думать, что вы жадные, да? Быть такого не может. Я отказываюсь в это верить. Поэтому я считаю, что все-таки экономическое состояние ваше немножко ухудшилось. Поэтому поменьше денег начали ложить. Не из-за того, что жадные, а из-за того, что денег мало. Сейчас я вам скажу научу такому зикру, денег у вас станет много. Иншаллах. Но если я сказал, это бронебойные зикры, они всегда работают. Если вы это будете делать, у вас денег будет много. Но если в ящике денег будет так же, значит вы жадные. Это не значит, что дуа не помогает. Значит, вы жадные, получается. Понимаете? Уже оправданий не будет. Это бронебойные, еще раз говорю. Нафи ибн Умар, радийаллаху анху, рассказывает: я видел пророка, саллаллаху алейхи вассалям, к нему пришел один мужчина и сказал: о Расуль Аллах, у меня мало денег. То есть пропитание уменьшилось, деньги уменьшились, имущество уменьшилось. То есть я страдаю, нуждаюсь. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: после намаза, говорит, неужели, говорит, ты не знаешь такой зикр, говорит, которые говорят ангелы и все существа, говорит, на этой земле. Ангелы и все существа говорят этот зикр, чтобы было пропитание у них. Вот звери же тоже находят пропитание. Они с собой ничего не носят. Вот представляете, птицы улетают за 1000 километров, у них нет ни одной сумки с собой. Как они туда долетают? Откуда они по пути еду добывают? Тут ты выходишь на пикник с семьей. Сколько у тебя там? Целый багаж у тебя, да? Тележка целая. Там чего только нет. Там генератор даже есть со всеми этими лампочками там и так далее. Противомоскитные там сетки, мази там и так далее. Чего только там нет. Подгузники для детей. Они улетают за 1000 километров, у них ничего нет. У них есть зикр. Они вот этот зикр говорят и улетают. Все. И они находят еду. И этот человек сказал: о Расуль Аллах, что это за зикр? Записывайте. Субханаллахи ва бихамдихи, субханаллахи ал-азим, астагфируллах. 100 раз в день.
после того, как наступит рассвет, до утреннего намаза. Вот в это время. 100 раз в день, если мы говорим от рассвета до утреннего намаза, Субханаллахи ва бихамдихи, Субханаллахи ал-азим, астагфируллах, если мы говорим, то этот мир, говорит, сам придет к тебе униженным. Придет и скажет: возьми, что хочешь, пожалуйста. Этот мир сам к тебе придет. Неужели здесь это сложно сделать? Работать не надо. Ага. Тут это проще всего, ничего здесь нету. Второй. Слов нет. Посмотрим заполняемость еще этих. Это несложно, правильно? Это ведь несложно. Еще раз говорю, это бронебойные. Поэтому, если у вас что-то не прибавляется, значит, проблема у вас, вы просто не говорите или на утренне не просыпаетесь. Да? Значит, это же надо встать с рассвета, то есть до утреннего намаза, да, встать, 100 раз это сказать, и все. Вот попрактикуйте немножко. Я уверяю вас. Потому что я сам использую эти вещи. И я чувствую, что они помогают. Они помогают реально. Потому что, вот, честно говоря, мы же хазряты, мы как эти птицы. Мы не можем рассчитывать на что-то, да? Если вот у тебя сегодня работы нет, ты же не можешь позвонить богатому человеку: слушай, я видел тебя во сне, тебе срочно надо аш провести. Да? Мы сегодня желательно, да? Мы же не можем ему так сказать, правильно? То есть, вот пропитание хазрятов, оно зависит только вот от Аллаха. Вот позвонит кто-то, не позвонит. Естественно, у всех так, но это более-менее как бы... У человека, который торгует, у него есть товар. У него за эту цену не купят, за другую могут купить. Правильно? Если не купит, может, обменяет как бы, да? А у хазрята товара нет. И он может только надеяться утром и сидеть у телефона и ждать. Да? Хлеб может позвонить или не позвонить. Правильно? Поэтому ничего не остается, как вот зикры. Зикры делаешь. Алхамдулилля, звонят. Алхамдулилля. Все секреты выдаю. Я уже это... Я искренне с вами разговариваю. Все секреты. Только никому об этом не рассказывайте. То есть, да. О, забыл про него совсем. Да. Я вам вот искренне рассказываю, понимаете, это действительно работающие вещи, вот эти зикры. Это несложно. Поэтому все мы нуждаемся, дорогие друзья. Все переживают. Я же вижу, как люди переживают из-за работы, из-за денег, из-за того, что там детей надо обеспечивать. Вот, пожалуйста, Аллах, естественно, человек работает. Но Аллах Тааля начинает давать ему легко пропитание. Без вот этих вот мытарств, мучений, когда человек сам себя мучает. Есть другая проблема, дорогие друзья, например, плохой начальник. Очень часто приходят и говорят: начальник невыносим. Что с ним делать? Угнетающий начальник. Просто так начинает придираться и так далее. Есть и против него дуга. Есть против него дуга. АК-47. Против него тоже есть дуга. Какой дуга? Сейчас скажем, иншаллах. Если человек боится угнетающего руководителя и скажет: очень простой дуа, который мы все знаем. Радиту билляхи раббан, ва бил ислами динан, ва би Мухаммадин расулян, саллаллаху алейхи вассалям, ва бил Кур'ани хакиман ва имаман, то Аллах избавит его от этого руководителя. Проще некуда. Проще некуда, дорогие друзья. Ничего делать не надо. Какие-то лицензию получать там, да? Там оружие, патроны получать. Ничего делать не надо. Ничего делать не надо. Просто делаешь дуа. И Аллах Тааля избавляет без криминала. Избавляет тебя. Понимаете? Потому что это тоже гложет людей. Есть вот недавно только вот девушка пришла. Не могу, говорит, работать невыносимо. То есть начальник, говорит, стоит над душой, говорит, уже, говорит, невыносимо, просто сложно, говорит, мне просто приходить на работу очень сложно. А человек, если на работе он целый день угнетаем, это каждый день капля, это превращается уже в болезнь психическую. Поэтому
Тоже, вот, дорогие друзья, выход из ситуации. Халид ибн Валид, рады Аллаху анху, пришел к пророку, саллаллаху алейхи вассалям, и сказал: я, говорит, боюсь спать. Я, говорит, боюсь спать. Есть люди, которые боятся спать, на самом деле, темноты, там закрывают глаза, им кажется, что происходят там и контролируемые процессы вокруг, поэтому они открывают глаза снова, от любого шороха просыпаются. Есть такие. И дети тоже много страдают от этого, и даже взрослые. Я сам, честно говоря, этим нет-нет, да и бывает, как бы. Страдаю. Что помогает в этой ситуации? Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: читай, говорит, «А'удhu би калимати Аллахи таммати мин гадабихи ва гикабихи ва шарри гибадихи ва мин хамазати шаятини ва яхдурун». Читай, говорит, вот это дуга. И все, ложись спать. Аллах Та'аля дает успокоение, спокойный сон. И ничто тебе не может навредить. Халид ибн Валид, полководец, вот смотрите, у него тоже был страх, который голыми руками убивал людей. Он однажды одного полководца персидского, знаете, как убил? Он его бил по животу, пока не сломал ребро, и это ребро не пробило ему легкое. Какой у него был удар? Он бил его, он потом, остался без оружия, он что потом решил? Решил бить его. А другим полководцам, когда он сражался, тот полководец хитрил, поймал Халида, рады Аллаху анху, и сказал своим людям, чтобы они быстро вышли и убили его из засады. А должны были сражаться один на один. И что он сделал? Он взял этого персидского полководца и начал крутить, вертеть вот так, по кругу. И никто к нему не мог подойти, пока мусульмане не подошли, не помогли ему. Понимаете? Это вот такой человек и боится спать. Для нас это детская болезнь какая-то получается. Но это не детская. Многие взрослые от этого страдают. Просто надо честно в этом признаться, дорогие друзья. Абдуллах ибн Мас'уд рассказывал такое, что когда спишь с женой, тоже есть дуа. То есть дуа, который читается перед соитием, так скажем, да, интимной близостью. Потому что многие мусульмане не знают об этом и не выполняют это. Они думают, ага, все там, делал и все, там ничего делать не надо, там ничего умного нет, как говорится, да, природа сама все за себя сделает. Нет. Это тоже процесс духовный. Поэтому здесь тоже нужно делать дуа, он говорил. Перед тем, как зайти, говорит, к жене, то есть спать с женой, скажи, говорит, ей, чтобы она прочитала 2 раката намаза. Она прочитала. Дотронься до ее головы руками и скажи: Аллахумма барик ли фи ахли, ва барик ли ахли фия, варзухха минни, варзухни минха, ваджмах бейнана ма джама'та би хайрин, ва фаррик бейнана ма фаррахта би хайрин. Вот дуа есть даже в этом случае. Переводится как просим бараката от нее и от меня, от нашего потомства. И если соединяешь нас, соедини в добре, если разъединяешь, то разъедини тоже в добре. Тоже дуа делается, потому что даже в этом процессе могут участвовать шайтан, и может какая-то беда тебя настигнуть. Аллаху алям. Какой-то комплекс у тебя может остаться в этом процессе. Мне задали вопрос по-татарски однажды на радио: Хазрятты, можно ли сказать во время интимного процесса своему мужу Аллаху Акбарсин депти? Видать, человек недоволен, да? И, хоть как-то его подбодрить-то. Не надо какие-то слова придумывать. Вот, пожалуйста, есть дуа. Потому что мужчины иногда могут страдать. Понимаете? Даже могут страдать физически. Кто-то может, например, удовольствие не может доставить жене. Кого-то не привлекает собственная жена, например, да? Может быть такое. Аллаху алям. Вот когда читаешь дуа, такие вещи, таких болезней не бывает. Это все вещи, которые влияют на нашу жизнь, на нашу психику, на наше самочувствие, состояние.
Понимаете, вот на все случаи жизни есть помощь, дорогие друзья. На все случаи жизни. И от болезней, и от бедности, и даже в этом случае. Поэтому надо лишь употреблять, не надо никогда забывать. То, что ты намаз почитал, там уразу подержал, нет, этого недостаточно. Само по себе автоматически остальное может и не работать. Поэтому никогда не надо связь с Аллахом терять посредством вот этих дуа и зикров. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.